5 февральдә хакимиятнең олы залында район башлыгы Разиев Кәримов Яшьләр эшләре идарәсе коллективы белән очрашты. Кече коллегиядә Яшьләр эшләре идарәсенә яңа җитәкче билгеләнде. Идарә башлыгы итеп Резида Гомәрова сайланды. Резида Фәритовна моңа кадәр мәдәният идарәсе башлыгы вазифасын башкарды. Очрашу барышында идарәнең узган елгы эшчәнлегенә йомгак ясалды, алдагы елга бурычлар билгеләнде. Единственная цель у нас. Безнең төп бурычыбыз яшьләргә яхшы шартлар тудыру. Берничә елдан Зәйне яшьләр шәһәр дип иртерлек булсын ди Разиев Кәримов. Район башлыгы шулай ук пандемия чорында маскалар тегеп, ярдәм янәшә акциясе кысаларында азык-төлек җыелмалары таратуда актив эшләгән яшь волонтерларга рәхмәт белдерде. Яңа җитәкчелеккә башка идарәләр белән тыгыз хезмәттәшлек итүгә чакырды. Яшьләр тормышының барлык өлкәләре белән тыгыз бәйләнгән. Яшьләр шәһәребезнең бүгенгесе һәм киләчәге шул. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.